Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Очрашу урыны Казан тапшыруында бүген безнең барыбызга да таныш булган җырчы, Россиянең һәм Татарстанның ат казанган артисты Наилә Фатыйхова. Ләкин ул безнең яраткан җырчыбыз гына түгел. Ул әле Россия башкаласында бик актив милләттәшләребезнең берсе. Ул Мәскәүдә Ак калфак оешмасын җитәкли. Исәнмесез, Наилә ханым. Исәнсез. Казанга бу көннәрдә нинди җилләр ташлады сезне? Башта шул хакта сорыйм әле. Казанга без инде шатланып киләбез һәр вакыт. Хәзер бүгенге көндә безне ТНВ Планета чакырган иделәр. Минем ансамбль белән Медина төркеме белән без мөнәҗәтләрне язабыз. Үзебезнең, мин аны үзем дә язам көйләрен. Безнең авторлар Мәскәүдә яшиләр. Назифа Каримова сүзләрне яза, иске мөнәҗәтләрне. Менә шуның белән без бүген Казанга килдек. Әйтегез әле, сез бит инде Мәскәүдә бик еш чыгыш ясыйсыз менә шушы ансамблегез белән берлектә. Сезне хәтта анда Мәскәүдә татарларның визит карточкасы дип тә йөртәләр. Халык ничек кабул итә мөнәҗәтләрне? Аны бит әле кемдер аңларга мөмкин, кемдер аңламаска мөмкин. Без дә шулай дип уйладык. Мәдәнә ансамбль белән без инде 2005 елдан эшлибез, бергә оештык. Баштан минем репертуарымда бик күп динле җырлар инде көттем, мин аларны яратам. Шуңа бала чактан минем әниләрем, әбиләрем, бабаларым намаз укыдылар, миңа мөнәҗәтләрне картәнем сөйләде, ул үзе Татарстаннан, әтиемнең әнисе күп шы турында миңа җырлый иде, сөйли иде, минем күңелгә мин аны бик яратып үзем сәхнәдән җырладым, минем җырларым Манара дигән Алла турында. Аннары минем шатлыгыма шушы ансамбль безнең татар үзәгендә җыелыштык, хатын-кызларны объявление бирдек тә, килделәр, шундый намаз укыган кызлар, сөйләштек, нинди җырларны алабыз. Баштан изге мөнәҗәтләрне алдык татар телендә. Безне концертларга чакырдылар инде, төрле рус концертларына, христиан концертлар, иудей концертларына. И шулай дип сорадылар, нәрсә турында җырлыйсыз? Без инде уйладык, кирәк аңлатырга. Рус телендә дә башладык, безнең авторлар бар да салаватларны инде татар телендә, гарәп телендә инде припев кушында җырлый шулай. Аннары аңлашылды, кешеләргә ошый. Аңлыйлар безнең мәчетләрдә бөтен бәйрәм, муслим бәйрәмнәрендә безгә чакыралар безне, Курбан бәйрәмнәргә, Рамазан бәйрәмнәргә, Мәүлид айларына. Тагын да безне чит илләргә дә чакырдылар күп. Иранга да бардык шу программа белән, Иорданияга, Туниска, Марокко, Саудовская Аравия, Турция. Без Мәскәүдән килеп татар телендә җырлыйбыз. Аңламыйлар, ничек Мәскәүдә татар телендә, Мәскәүдән килеп татар телендә мөселманнар килеп бездән сорыйлар, сез кайдан? Мәскәүдән. Ничек анда сез йөрисез яулыклардан? Ничек шундый җырларын җырлап? Без инде әйтәбез, юк, без менә торабыз, безгә кем дә каршы да килми. Бу бит әле тагын бер әйбәт ягы бар. Димәк, сез барып безнең Россия халкы хакында, Россия халкындагы ниндидер уйдырмаларны юкка чыгарырга да ярдәм итәсез. Алар даже безгә хөрмәт хатларны язгач, рәхмәт хатлары язалар
Татарстан ансамбльләренә. Мин инде кайчан Татарстанга килгәч әйтәмен, менә без бит Татарстандыклар инде, Мәскәүләр түгел. Аллага шөкер, монда да, Мәскәүдә дә, Татарстанда да, Россиядә дә халык безне шундый матур итеп каршы ала. Аллага шөкер аңлыйлар. Минем вот шундый сүзем бар, без шундый җырыбыз бар, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Христианнар арасында җырлагач, без аны әйтәбез, нәрсә турында. Алар да безнең артыбыздан әйтәләр, без аңладык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәр эшне башлагач, шу сүзләрне сүзләр белән кирәк башларга. Татарларны яраталар. Сездән дин килә үзгә, без аны аңлыйбыз. Ул яхшы дин, безгә тәртип дин. Сез үзегезгә карагач, шундый матурлар, шундый матур җырлыйсыз, матур киемнәрдән, милли киемнәрдән. Аллага шөкер, Казанда без шушы костюмнарны тиктерәбез, инде шундый матур итеп мехлар белән, шундый калфаклар белән, алтыннар белән, шундый вот халыкка ошый, Аллага шөкер. Ансамбльдә ничә хатын-кыз? Без инде баштан 5 кеше дә булды, 4 кеше дә, яшьләр дә катнаштылар, алар җырлыйлар, өйрәтәбез, җырлыйбыз, аннары кияүгә чыгалар, балаларны табалар, китәләр, тагын үзгәләре килә. Ләкин сез аларның күңеленә мөнәҗәтләрне салып калдырасыз, димәк алар үзләренең балаларына бишеп җырларына да җырларга мөмкин. Безнең традиция инде шундый, әгәр дә яшь кызлар безгә ансамбльгә кергәч, киләләр дә кияүгә чыгалар, тип-тиз генә. Шуларда була безнең шундый популяр киләләр дә. Аяк җиңел дип әйтәбез инде бу очракта. Наилә ханым, бу урында мин инде сездән аз гына булса да акапеллада башкаруыгызны да сорамыйча булдыра алмыйм, алай булгач. Әлхәмдүлиллә, безнең хатын-кызлар турында, безнең ансамбль турында шулай дип әйтә, вот шу җыр язылган Диля Булгакова сүзләренә. Бисмилләсез уянган юк, әйтәмен көндә. Таңымны башлыйм намаздан, әлхәмдүлиллә. Тәхәрәтләр алу фарыз, пакланам көндә. Ак намазлыгым җәелгән, әлхәмдүлиллә, әлхәмдүлиллә. Субханалла, бик матур, күңелләрне тынычландыра торган бит. Наилә ханым, инде менә хәзер шушы урында әйдәгез без сезнең белән Ак калфак оешмасының эшчәнлегенә дә күчик әле. Менә Мәскәүдә Ак калфак оешмасы хатын-кызлары, алар кемнәр, ничә кеше сез анда, ниләр башкарасыз, сезгә кушылучылар, сезне хуплаучылар бармы, сез оештырган чараларга киләләрме? Менә бик күп сораулар, сездән җавап. Аның турында мин күп вакыт кирәк сезләргә. Аллага шөкер, без башладык безнең эшебезне эшәү. Минем дусларым Роза Сараева, ул инде бик көчле кеше, бик татарга инде бик җанлы кеше ул. Бүтән эшләрне основа ул алып бара. Тагын без учредитель. Нурия Мухамеджанова, ул Мединага катнаша, җырлый да, шундый бик оста хозяйка. Аннары безнең Медина җитәкчеләре бар да, без бергә эшлибез Аккалфакта да, Мәдинә белән дә җырлыйбыз, концертлар да куябыз. Татарстан буенча инде 2 ел подряд благотворительный концерт белән йөридек. Аллага шөкер, авылларда, шәһәрләрдә, районнарда. Менә шу эшләребез, балаларны өйрәтәбез татар теленә. Мин җырларга өйрәтәм. Безнең балаларыбыз, мин бик инде горурланам, без дә бик горурланабыз. Быел Уфада конкурс үткәрелде, башкорт татар җыры. Идел дип атала. 6 яшьлек кыз Дания Вахитова минем җырым белән беренче урын алды. Ул безнең өчен инде афәрин. Юк, мин беләм, Мәскәү балалары, шундый Татарстан, башкорт балалардан арасында
Birinchi o'rin almıyorlar, üçüncü de almıyorlar. Ama şimdi şunday şulay dilerinde bizning Zilli Suнгатульна, Венера Ганеева, İdris Газиев jüri agzalары şulay dep ayttılar, anglый sözün de anglый, keyin de anglый. Bu bitinde işinin neticesi? Шыңырға була, миңа качан миннән сырылар ничек татар безнең милли безне сакларга, телен сакларга, мин әйтәм җыр буенча. Мин нәрсә үзем беләм, шын җыр буенча алар сүзләрен дә беләләр, көен дә беләләр, моңны да беләләр, тарихын да беләләр. Тагын без инде 10-нчы юбилейный фестиваль үткәрдек балалар өчен. Бик күп катнаштылар. Кечкенә балалар, арога 3 яшьләрендә, 4 яшьләрдән 5 яшьләрендә бик яратып инде спектакльләрне күрсәттеләр. Җырладылар, бийделәр, гармунда уйнадылар. Калфак тоен үткәрәбез инде 4-нче ел. Аллага шөкер, март айында, хәзердә киләчәктә әзерләнәбез. 9 мартта безнең татар үзәгендә, Мәскәү уртасында, Кремль янында. Мәскәүдә менә шушы энҗеле матур калфакларны киюче туташлар, ханымнар артамы, киючеләр бармы тагын? Аллага шөкер, арта. Да, без шундый үрнәк күрсәтәбез. Менә Казаннан килгәч, безгә күп бүләк итеп шул калфакларны бирделәр. Без аны яратып киябез инде үзебезнең мероприятияларда. Безнең тагында мастерларыбыз бар, кем безгә тиктерә. Күп алардан инде сатып алалар. Мастер-класс безнең ничек тиктерергә алар калфак тоенда күрсәтәләр. Тырышып уже төрле шундыйлар вот таблетка кебек, шундыйлар инде милли калфакларны кидерәләр. Ну вот күренә, халык ярата. Без татарлар дип курыкмыйча әйтеп, һәм без татарлар дип горурланып йөрерлек яшьләребез дә бар, әйме? Татарларыбыз да бар, ханымнарыбыз да бар. Менә шушы урында сезнең бик матур бер заман яздырган җырыгыз бар иде, без татарлар дигән, әйбит. Менә шул җырны тыңлап алыйк әле аз гына. Насифа Каримовна сүзләренә яздым аны, хәзер исемә төшерәм. Туган илне сагынганда искә төшә сарман җыры, күңелләргә якты бирә, күңелләргә иңә җылы. Уртак булсын, бергә булсын, шатлыклары югы бары. Без татарлар, Идел йортның балалары. Наилә ханым, без үзебезнең бүгенге әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Сезгә бары тик уңышлар гына теләп каласы килә. Иҗади уңышлар һәм Ак калфак оешмасының эшендә дә зур уңышлар теләп калабыз. Ходай сезгә һәр вакытта да ярдәм итеп торсын эшләрегезне тормышка ашырырга. Амин. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Мәскәүдән килгән кунагыбыз Ак калфак оешмасының җитәкчесе, Россиянең һәм Татарстанның атказанган артисты Наилә Фатихова иде. Тапшыруны Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.